Шушының стеклянный зданин неге домға қарап қына отырабыз. Ни күн, ни қияш. Мына қазір бірінші этажлар терезелерін тымалай, түрме бетінде, түрме бола бұл. Сосналарында кеше еділер алараны. Просто мені, видимо, білділер, что телевидение келе, шуннықтаңына қолдырдылар. 39 микрорайонда яшаучыларның борчулары йөзләренә чыккан, тынычлыкларын алган бу төзелеш март айында башланган. Монда элек балалар уйный торган урын һәм спорт мәйданчыгы иде диләр. Алык инде менә көн сайын безнең үзебезнең группа бар. Телефонда алар көн сайын әбиләр менә особенно язалар инде алар, чөнки кайгыралар, нәрсә була монда, ничек була, ничек эш бара микән дип. Җәй көннәрендә кошлар сайрый, кояш төшә, бик матур. Безнең тәрәзәләр шул якка чыгып тора. Хәзер менә март аеннан без кисәк кенә бульдозер килеп агачларны кисеп кырып ата башлады. Документта күренгәнчә, бирдә төзеләчәк бинаның биеклеге 10 метрга якын булырга тиеш. Димәк, ул 2 катлы. Шуңа да янәшәдәге йорт тәрәзәләренә кояш яктысы төшмәс, авыр техника төзелешкә материал ташып, хәзер үк юлларны ватып бетерә дип борчылалар. Вот я живу в 24-м подъезде. 24-нче подъездда яшибез. Беренче катта безнең Аркаша КамАЗлар бер туктаусыз йөреп торалар. Билгеле булганча, объектны шәхси эшмәкәр Эдуард Кузнецов төзи, ул инженерлык үзәгенең җитәкчесе. Аның компаниясе сәнәгать инструментлары сату белән шөгыльләнә. Без аның вәкиле Резда Шәрифуллина белән элемтәгә кердек. Аның сүзләренә караганда, төзелә торган 2 катлы яңа бина оешманың үз ихтыяҗлары өчен файдаланылачак. Проект буенча территорияда парковка урыны каралган. Димәк, ишегалды машиналар белән тулмаячак дип белдерде. Янәшәдәге йорт тәрәзәләренә дә яктылык җитәрлек дәрәҗәдә төшәчәк ди ул. Перед началом проекта были сделаны необходимые исследования. Проект башланыр алдыннан кирәкле тикшеренүләр уздырылды. Шул исәптән кояш яктысын каплама буенча да бу инсталляция проекты. Әлеге объект көн яктысын япмаячак. Безнең рәсми экспертиза нәтиҗәсе бар. Объектны бу елның ноябрендә тапшырырга планлаштыралар. Төзелеш санитар таләпләргә туры киләме? Без Чаллы башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Җавапны көн дәвамында бергә вәгъдә иттеләр. Көтәбез. Төзелешнең законлыгын халык мөрәҗәгатеннән соң прокуратура тикшерә башлаган. Прокуратура города Набережный Челны Ярчалы шәһәре прокуратурасы матбугаттагы хәбәрләрдән соң 39-нчы комплекстагы күргәзмәләр үзәге һәм офислар була торган бина төзелешендә җир һәм шәһәр төзелеше законнарының үтәлешен тикшерергә кереште. Барсын да ачыклыйбыз. Бу мәсьәләне күзәтеп барачакбыз. Прокурорлар тикшерү вакытында башкарма комитет карары буенча төзелеш туктатылган. Чаллыдан Илдар Сафиуллин, Ишат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.